Хайырлы көн, Дүния студиясы тапшыруларын караучы хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген бездә кунак бар. Ул Канаданың Монреаль шәһәреннән Марат Салахетдинов. Әйдә, иң беренче үзең белән таныштырып кит әле. Минем исемем Марат Салахетдинов. Мин Кукмара районында Кукмарада туган, аннары Казанда укыган, мехмат бетереп IT белгеч дип әйтәм. Аннары шул 2011 елдан бирле чит илдә яшәүче татар. Башта Словакиядә яшәдек, 2011 елда Братислава шәһәрендә. Аннары 2015 елда инде Канаданың Монреаль шәһәренә күчеп китеп, шунда яшәп атабыз хәзер. Менә ни өчен чит илне сайладың яшәү өчен? Ул кызыклы булган иде теге. Мин әле IT белгеч буларак эшләгәндә Европа şirketләре белән эшләдек. Шунда миңа командировка барырга туры килде Европа илләренә. Андагы яшәү шартлары миңа бик ошап китте дә. Шуның белән мин үземнең теге резюмені җибәреп, төрле фирмаларга анда яшәп карарга теләк туды. Аннары яшәп караганнан соң ошап китте дә, менә шулай дип шунда яшибез чит илдә. Киралла бер сәйләнеп кайтырсыз әле, шулай бит? Белмим, минем теге кырт кисеп куйган юк, бәлки кайтырмын да, алай уйлап бетергән юк, ул әйберләрне. Мин поступающий дигәнне теге карап барам инде. Марат, менә Монреальдә безнең инде татар оешмасы эшләп килә, син шулар теге мин Талип Күләки Килкиләр, Наилә ханым алар белән күптәннән таныш. Менә бүгенге көндә оешмагыз нинди хәлдә? Син шул оешманың әгъзасы бит инде. Узган ел сайлаулар нәтиҗәсендә мин ул оешманы җитәкли башладым. Мәрхүм Талип абый Күләкинең эшен дәвам итеп инде. Кызганыч ул вафат булды 2 ел элек. Алла ортадан соң инде. Шул татарлар белән бергә алга таба төрле мероприятиялар уздырып теге бергә күңелле яшәп ятабыз. Нинди төп оештырган чараларыгыз нинди? Татарлар күпме яши безнең Монреальдә? Монреальдә татарлар бер 200-гә якын дип беләм. Шуларның бер 100-гә якыныдыр теге безнең оештырган чараларга килеп торалар. Иң теге төп чаралардан инде безнең Сабантуй үткәрәбез, шулай ук Ураза гаетен, Корбан гаетен үткәреп торабыз. Менә быел бик кызыклы узды. Апрель аенда без беренче театр спектаклен Галиаскар команданың оештырып уздырып җибәрдек, татарларга бик ошады. Аннары безнең традицион булган инде хәзер Төньяк Америкадагы татарларның хоккей уенын оештырабыз. Ансы менә Алла берсә быел инде тагын да зурак итеп, ноябрь аенда тагын да матурак итеп уздырып җибәрергә исәпләр бар. Шулай ук теге яңа айларга да очрашып торабыз. Бары теге зурак булган бәйрәмнәрдә ничектер бергәләшеп, күрешеп, аралашып торырга тырышабыз. Марат, менә беренче театр спектаклен куярга үзегез куйганда анда артистлар, уйнарлык артистларыгыз бармы соң? Ул кызыклы булды. Безнең теге стандарт булган нинди чараларга әзрәк икенче төрле формат кертеп җибәрәсебез килде. Шунлыктан шул без шундый теләкне белдердек тә безнең оешмадагы татарларга шулай итеп беренче театрны ясап карыйбыз мәллә дип кешеләр бик кызыксынып, әйдә эшләп карыйбыз дип үзләренең теләкләрен белдерделәр дә. Шуннан үзебезнең әгъзалар арасыннан, шул теге оешма әгъзалары арасыннан кешеләрне сайлап, теге кастинг үткәрдек дисәм, шуларны эшләп теләк белдергән кешеләр белән бергә шул рольләрне өйрәнеп, шулай итеп театрны куеп, матур итеп куеп җибәрдек. Режиссерыбыз кем булды? Режиссерыбыз минем хатыным дип әйтсәм була, Алимә. Ул Камал театрында безнең таныш режиссерыбыз бар, Лилия Ахметовадыр аның фамилиясе. Аның белән әзрәк связьгә кереп, әзрәк теге сценарийларны карап инде теге оештырып җибәрдек. Аннары Хисматова Илсияр дигән сәләт кызыбыз тоже. Ул да Камал театры тирәсендә булгач, ул да әзрәк үзенең ниндидер фикерләрен, ярдәмен күрсәтте дигәннән. Шулай итеп бергә эшләдек тә инде, шундый матур гына чара булып узып китте. Сиңа нинди эләкте? Мин Вәли ролен уйнадым. Анда уйнаган роль инде. Анда иң катлаулы, теге иң күп сүзе булган роль миңа эләкте. Башкалары юк, моны өйрәнмим, монда сүзе күп диләр. Син хәтта татарчаны иң яхшы белгән кеше буларак Ну, шулай дисәң дә алар. Татар телен ничек соң анда?
Татар теле ул бик кызыклы. Татар теле кешеләр аралашалар. Иң кызыклысы анда беренче буын иммигрантлар дип әйтсәң була. Заманда Кытайга күченеп киткән, аннары Кытайдан Төркиягә күчкән, Төркиядән шулай итеп Монреальгә күчкән кешеләр. Алар татар телен саклап калганнар, шулай итеп, матур итеп, аларның балалары да шулай итеп аралашып торалар татар телендә. Татар теле бар. Алар белән аралашканда шунда кызыклы була кайвакыт рус сүзләрен кыстырып җибәрәсең, алар ул сүзләрне белмиләр, рус телен белмәгәч күбесенчә аларның да әле кайбер кешеләре рус телендә белүчеләр бар. Кытайда яшәгәндә рус мәктәпләрендә укып шул вакытта өйрәнеп калганнар да. Исең акылың китә торган әйбер инде. Алар шул еллар аша шулай итеп телләрне саклап калалар. Сеңдерә килгәннәр туган шулай бит. Марат, менә синең хәзер 3 балаң бар. Юсуф, Салих һәм Зифа. Алар туган телдә аралашалармы? Алар туган телдә аралашып торалар. Юсуф белән Салих алар Казанда тудылар. Зифа инде Словакиядә, Братиславада туды. Әмма алайда без гел татарча аралашып торабыз иде. Тырышабыз инде, алар барбер хәзерге моментта кайчагында француз теленә күчеп китәр, Квебекта яшәгәч. Әмма ләкин без барбер шул татар телен саклап аралашып торабыз алар. Менә бу юлы Казанга кайтуыгыз. Ансы бик кызыклы булды. Без президентыбыз Рустам Нургалиевич белән очрашу вакытында 2015 ел булды, 16-мы? Дөрес хәтерләсәм 16 елда. Очрашу вакытында безгә аңа тәкъдим иткән идек, шундый фикеребезне җиткергән идек. Монда татар балалар өчен Монреальдә, монда Канададамы шундый җәйге алан уздырып җибәрсәң яхшы булыр иде дип. Безнең үзебездә сәләттән булганлыктан әйтеп аңлатып шуны. Шуның белән әйләнеп китте, яңагыбыз сүтелеп. Шуның белән аннары 2017 елда Сәләт Монреаль дигән аланны Монреаль шәһәрендә уздырдык. Анда бөтен дөньядан шул татарлар килде. Чехиядан булды татарлар, Америкадан, Канададан татарлар, балалар җыелып шунда. Аннары Сәләттән әйдәманнар килеп, җитәкчеләр шулай итеп программаны алып килеп, аннан беренче балада алып килеп, шулай итеп матур итеп уздырып җибәрдек бөтенесен. Шуннан соң инде быел да исәп бар иде, тәкъдимнәрне ничектер тагын да уңайлатып, программаларны тәкъдимнәрне җиткергән идек, әмма быел инде Рустам Нургалиевич әйтте, әйдәгез алай чит илдә уздырганчы без ул татарларны монда җыйык диде. Казанга шул Татарстанда үтә торган сәләт аланнарына алар инде шул конкурс әзерләп, сайлап алып, видео презентациялар ясап инде балаларны сайлап алып, шул аланнарга чакырдылар чит илдән. Шул бөтен татар балаларын бөтен дөньядан. Хәзер син Салих белән Юсуф? Салих белән Юсуф хәзерге моментта шул Раушан аланда, монда Казан астындагы Раушан аланында ял итәләр. Сәлгечләр, сез әзерме? Әзер. Ничә яшь? Салих Сахудинов, 19 яшь. Зифа. Ничә яшь? 4. Минем исемем Юсуф Сахудинов, миңа 10 яшь. Так. Миңа дәвани уенчыклар алган, шун бер тапкыр миңа шундый слайм алды, манка кебек. Син ал манканы ашадың. Юк. Нәрсә ул сәләт? Сәләт, ул талант. Нинди сәләтегез бар? Минем хакыйкатьтән. Минем мәктәптән әзгәнә хакыйкатьтән. Минем бик күп хакыйкатьтән әзгәнә мәктәптән. Мин үзем 99 елдан бирле сәләттә. Бу вакытта мин химия олимпиадасы буенча, республика олимпиадасы буенча призлы урын алып эләккән идем. Минем абыем да сәләттә булган иде. 96 елдан бирле шулай дип киреп киттек тә, менә шулай бергә хәзер. Сәләттән аерылып. Әлбәттә, сәләтнең халкыбызның балаларын милли рухта тәрбияләүгә, телебезне якларатуда, телебезне үстерүгә киткән өлеше бихисап. Исән сау булыйк, Марат, аралашып торыйк. Минем сиңа шундый әңгәмә төгәлләгәндә шуны сорап бирәсем килә. Менә син Татарстанда туып үскән, бүгенге көндә чит илдә яшәүче татар баласы. Менә безне тыңлап утыручы, карап утыручы татарларга синең әйтергә теләгең нинди? Минем теләгем шул, татар телен саклап, татар телендә аралашып, дус тату булып яшәргә.
Без Алла берсе әле Рошан аларына барып, сезнең балалар белән үзебез дә танышып кайтырбыз. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта Канаданың Монреаль шәһәреннән килгән милләттәшебез Марат Сәләхетдинов булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи, бүгенге сезнең белән сау булашам.